Тизайткечләр әйтеп уйнарбыз хәзер, әйме? Әлбәттә. Монда инде әйде син генә түгел, бердә борчылма. Син генә сынамыйбыз. Монда алып баручылар да катнаша. Зөлфәт дә, Ансу да, син дә. Шуңа күрә әлеге кагазларны тарат әле, Зөлфәт. Монда тизайткечләр бар. Барыбызга да. Һәр берсендә исемнәр язылган. Менә кайсыгызга да ничек туры килә. Башлап җибәргәндә Ансу ялгышмасам, шулай бит? Тиз генә әйтеп чыгарга кирәк буларны. Укымыйча. Укымыйча ярар. Аннан соң бик җайлы була. Мин укымыйм, ярар, мин куйдым. Кызык булсын. Монда теге әллә нәрсә зур тизайткечләр түгел, татар халык тизайткечләре түгел. Кара айды кагазга кереп кит. Ул бит инде профессиональ телевидение. Тиз генә да теге тәрәс вакытында укып алырга кирәк. Телевидениедә режиссер әйтер алдыннан, мәсәлән, эфирга 1 минут кала дип инде. Син нинди артикуляцион күнегүләр эшлисең әйе? Ой, минем бер яраткан скороговоркам бар. Әйе. Скороговорка Лигурия называется инде ул. Ничек? Әйтеп күрсәт әле әйдә. Русча инде улаймы? Ой, безгә дә татырсыз. Юк. Озынмыни? Мастер-класс була. Әйдә, әйтеп күрсәт әле, безгә кызык. Бер ничә җөмләсең. Менә иптәшләр, бездә бүген кунакта Аида, җырчы буларак Аида, телевидение алып баручысы Эльвира Фазлыева, һәм ул эфирга чыгыр алдыннан эшли торган артикуляцион күнегү. Әйдәгез, сөйләп карыйм әле. Әйдә. В четверг, 4 числа, в 4/4 часа лигурийский регулировщик регулировал в Лигурии, но 33 корабля лавировали, да так и не вылавировали. И потом протоколом запротоколировал, как интервьюируем, лигурийский регулировщик речисто да нечисто рапортовал, да так зарапортовался про разнокропогодившуюся погоду. Ого, мана бит истә калдырырга кирәк. Һәм шушы җикәтләп бетерергә диген син. Еллар буе бер сүзне сөйләп бергәч. Әйдә, алайса, Ансу башлап җибәрсен әле. Ансу әйдә. Язылган монда. Киттек. Диләрә Илалидинова иләгән 10 вагон шитилләргә илтелде. Мин киттем. Нияз Җалалов ни яз, ни көз, ни җәй дигәндә яз җәлләмәгәнне көз җәлләмәс. Ринат Рахматуллин рәхәткә рәхмәт әйтми ул, и рәхмәтсез. Гүлназ Сәфәрова сап-сата сатканда сөйләвен саф-сапфир төсле асафка сиптерә. Миңа тагы Ринат Рахматуллин. Ринат Рахматуллин Ринода Рахмаевның кабриолетын рәхәтләнеп рәтләгән. Әйбәт. Зәйнәп Зөбәрҗәттәй, зилзиләдәй, зәвыксыз заманадан зорланмыйча зур золларны завык белән затландыра. Зәйтүн кебек, зәркән кебек затлы Зәйнәп, зар елыйлар, гыйбәтчеләр булмый шәйнәп. Турма тырмада, асаф төште тырмага. Турма асаф тырмада, асаф турма тырнама. Тукта тутыйм тырманы, асаф туктап тырмады, тутып торам тырманы, асаф тишкән тырманы. Бетмәдеме әле бу? Икенче яктан бар икән. Мөниргә кунар бер тортар, ул тортарны Мөнир тартыр, тортар басып Мөнир тартыр, тортар калкыр, Мөнир тартыр. Без Бәдретдинова белән бәрәңгегә барганда, Бәдретдинованың бидрәсенә балчык белән бәрә-бәрә бардык. Капкага бах каршы, бахка капка капма каршы. Соңгысы була инде, әйме? Синең мускулмыни, мускул түгел ул мыскыл. Менә Әсхәт бер шатыр мускул дисәң дә мускул. Әйбәт. Булды бит.